Hatlar yazayın da şu nормально deyip. Андай мында теге күркәшенә юк дип инде. Рөстәм абый туганы турында истәлекләрне барлый. Рәис Вәләхмәтовка үзе исем булса быел 42 яшь тулган булар иде. Рәис безнең гаиләдә типчек малай иде инде. Иң кичкенә инебез. Ул 78 елында туды. Мәктәпне тәмамлаганнан соң инде бик тәртипле, акыллы малай иде, бик яхшы ук иде. Рәис Вәләхмәтовның хәлак булуына 2 дистә ел үткән, әмма ул авылдашлары, сыйныфташлары һәм якын дуслары күңелендә яши. Аның турында һәркем сагынып сөйли. Рәис белән инде без классташлар, күп еллар бергә укыдык, бер партада утырдык. Шулар Рәис белән аннарсын ул армияга китте инде. Мин дә шулай армияга киттем. Ул миннән Чечняга иртәрәк. Мен Чечняда тоже хезмәт иттем. Рәиснең вафат булуын мин Чечняда белдем. Мен Чечняда хезмәт итәм. Рәисне кайтканнар, җирләгәннәр дип шуннан хәлем. Булай теләкләрем инде шулай кайтып, Рәис истәлегенә шундый менә ярыш уздырырга инде, анда безгә көрәшме, волейболмы, неважно, менә хабинкында безнең волейболга барабыз уже. Всегда думаем о том, что как... Аның арабызда булмавы һәр вакыт сиздерә, әгәр дә ул исән булса, тормышта зур үрләр яулар иде. Рәис минем һәм сыйныфташлары күңелендә тормышны яратучан егет булып калды. Рәсем ясарга, математика фәнен ярата иде. В сердцах. Рәис Вәләхмәтов истәлегенә үткәрелгән волейбол буенча турнир быел Чулпанда 11-нче тапкыр уздырылды. Батырны искә алу тантанасында 500 кеше катнашты. Арада Россия герое Алексей Кораблев та бар. Күрше Самара өлкәсе Чаллы-Баш районнарыннан да вәкилләр килде. Турнирдан ачканнан соң катнашучылар Рәис Вәләхмәтовның кабренә чәчәк бәйләмнәре куйдылар. Для нас Раис всегда останется 20-летней парнишкой. Каким красивым был на фотографии, таким же он всегда останется. Волейбол уеннарында 6 команда катнашты. Турнирга Нурлатылардан тыш күрше районнардан да спортчылар килгән иде. Быел җиңүче булып Аксубайлылар калды. Күчмә кубокта аларга тапшырылды. В этом турнире Бу турнирда оешканнан бирле катнашабыз. Мондый искә алу кичәләре яшь буында патриотик рух тәрбияләү өчен бик кирәк. Алар шул турнирлар аша тарихны белә, киләчәктә балаларына сөйли. Мәктәп алдындагы хоккей тартмашыгында да уен кызу барды. Бызда районның төрле мәктәпләреннән килгән 5 команда көч сынашты. Чулпанның яшь хоккейчылары үзләренең яхшы әзерлекле булуларын күрсәтте. Рәис Вәләхмәтов истәлегенә күчмә кубок быел да аларда калды.